Илмир, миңа калса, сезнең күңелегез моң белән тулыдыр. Мин үземне шутладым. Сәхнәгә чыгарган уен кораллары гына 18. Тамашачылар күргәннәр, тәкъдир иткәннәр. Бер генә тапкыр булса да бер концерттамы, чарадамы? Менә ул фестивальләрне ешраклыгында түгел хикмәт, аны ничек оештыруда тора. Менә сыйфатында. Шуңа күрә мин теге башка конкурсларда булган бар, курайчылар конкурслары. Бу файдалы нәрсә белән? Аларны изләп табырга. Уен коралы, менә мин уйнадым икән, ул татар уен коралы. Берәр башка милләт уйнады икән, башка милләтнеке ул. Бүлергә ярамый, уен коралы берләштерергә тиеш. Сез бит әле уен кораллары белән үреп, төрле мәҗлесләрдә алып барасыз. Һәм миңа калса, чыннан да менә мондый чараларда инде безнең милли рухыбыз саклана торгандыр. Баян һәм Курай белән генә тукталырга ярамый, эксперимент сәнгать өлкәсендә булырга тиеш. Тимерне мин язырга яратам. Язмада ул бик яңгырый. Теге шыңлап тора торган тизрәк көйләрдә. Ә агачның специфика агач булганга күрә, ул ничектер тыныграк гына яңгырый һәм ул безне теге борынгы дәрьяларга алып китә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Ул уен коралларында уйнаудан ләззәт ала, тәмен белеп уйный. Аның кулына эләккән һәр уен коралыннан милли моңлы көйләребез агыла. Сүзем искиткеч талант иясе Илмир Ямалов турында. Һәм ул бездә бүген кунакта. Һәм миңа калса, бүгенге тапшыруыбыз җыр моңга бай булачак. Хәерле көннәр, исәнмесез Илмир, хуш килдегез. Хәерле көн, рәхмәт чакыруыгызга. Хәерле көн, телевизор караучылар. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Һәм сезгә карау белән елмаясы гына килеп тора. Менә шундый нурлы шәхес бездә бүген кунакта. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Илмир, әңгәмәбезгә күчкәнче, әйдәгез әле башта сюжет карап үтик. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Риваят этно төркеме солисты, музыкант, алып баручы Илмир Ямалов Тукай районы Мусабай завод авылында туып үсә. Илмир җырга моңга сәләтле бала икәнлеге кичкенәдән билгеле була. Шуңа аның тормышын иҗат белән бәйләве гаҗәп тә түгел. Алабуга мәдәният көллиятын тәмамлагач, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында укый. Аннары аспирантурада да белем ала. Шуннан соң үзе дә укытучы булып, 3 ел университетта студентлар укыта. Бүген Илмирны мәҗлесләр алып баручы буларак та радио диджей сыйфатында да таныйлар. Бар да аны көләч йөзле, шаян шук сүзле, җыр телле, гади кеше буларак белә. Ә борынгы милли уен коралларында уйнавы аерым игътибарга лаек. Илмир кулына эләккән сырнай, кубыз, тальян, Курай да моңлырак яңгырый сыман. Аның үз эшенең чын остасы, сәхнәдә чыгыш ясап кына калмый, җаны тәне белән шунда яшәве әллә каян күренеп тора. Менә шундый үзенчәлекле, киң кырлы шәхес бездә бүген кунакта. Илмир, миңа калса, сезнең күңелегез моң белән тулыдыр. Чөнки инде һәрбер уен коралының сиренә төшенү өчен бу бик кирәкле әйбердер. Һәм белүемчә, сезнең уен кораллары белән дуслыгыгыз да баяннан башланып киткән. Бу инде мәктәп елларына кайтып кала. Чыннан да шулаймы? Нәкъ шулай. Гомумән бер сүз әйткәннәр иде миңа. Кем үй сала яки музыка уен коралларында уйный, аның күңеле начар була алмый дип. Син әйттең бит иң башта теге елмай утырасы гына килә. Беренче уен коралы баянга теге төп кәсеп буларак кирип китсә дә, ләкин күңелгә иң рәхәт, иң якын, мин аны төрле чакта төрлечә әйтсәм дә, иң беренче уен коралы бар Курай инде. Ләкин баян профессиональ музыка юнәлешенә минем иң беренче алып кергән уен коралы. Менә күпчелек музыкантлар төп игътибарны күбрәк бер генә уен коралына бирә бит инде. Сезнең турында барганда барлыгы 18 уен коралы турында бара. Менә һәрбер уен коралының сиренә төшенү авыр түгелме? Буталып бетмисезме? Юк, буталудан түгел, аның бит инде кайберләренең уйнау принциплары бер төрле. Беләсең, бу кайдан килде? Баян
да уйним әйбәт, рәхәт, нәрсәдер җитми күңелгә. Үзәштерәсе килә, 18 дигән уен коралы кайдан чыккан сан, мин үземнең шутладым, сәхнәгә чыгарган уен коралларына 18. Тамашачылар күргәннәр, тәкъдир иткәннәр. Бер генә тапкыр булса да, бер концерттамы, чарадамы, әле артта бары чыгарылмаганнар. Кайсындыр, мәсәлән, миңа килеп бетми, кулга ятышы, шуңа чыгарып булмый. Булай 18 уен коралы ул мин аны теге профессионал дәрәҗәдә дип әйтмәсәм дә, ләкин сәхнәгә чыгар дәрәҗәдә инде аларда башкарам. Менә шуннан да бик күп уен коралларында уйный беләсез. Менә шушындый талантлы шәхес өчен авторитет бар микән ул? Кемнәр сезнең өчен үрнәк? Минем өчен дөресен әйткәндә, музыка ул бит үрнәк бер генә юнәлештә була алмый. Үрнәк сиңа булырга мөмкин шахматларда, мәсәлән, спорт юнәлешендә, мондый эштә. Минем өчен иң беренче үрнәк ул кешелек, менә кемнәрдә кешелек сыйфаты әле сакланып калган. Менә шундый кешеләрне үрнәк итеп куялам. Аннары менә ничектер соңгы елларда кергән бер гомумән миңа кагылмаган бер күп балалы гаиләләргә карыйм да сокланам шундый. Кара, менә булар үрнәк. Музыкант кына түгел, менә музыкантлар арасында минем аларның һәрберсе үрнәк. Мәсәлән, без кичәбез баянчылар белән карыйм уйнауларын, аларның музыканы ничек бирүләрен, тәмле башка төрле театр артистларын карыйм, аларның уйнаулары һәрберсе үзенә шәхес, һәрберсе үрнәк. Ул бит син бер генә кешедән аласың түгел. Без иҗади кеше буларак, тегеннән дә яхшысын да алып, фильтрлар аркылы үткәреп, үзебезгә үзебездә калдырасыз. Миңа ошады бер безнең данлыклы театрда бер әсәр куйдылар. Анда музыка уен коралларын көянтәдән бау тартып ясап, хәтерләсәгез, сез дә күргәнсездер инде. Халыкта бөтен менә бу уен кораллары безнең халыкта. Шуңа күрә әйтеп булам. Мин инде гел яратып әйтә торган сүзем бар. Безнең әйтәләр бит инде шул бер уен коралы булса да, бу юк, бу безнеке. Уен коралы менә мин уйнадым икән. Ул татар уен коралы. Бер башка милләт уйнады икән, башка милләтнеке ул. Бүлергә ярамый, уен коралы берләштерергә тиеш, киресенчә. Илмир, аннан соң сез бит әле уен кораллары белән үреп, төрле мәҗлесләрдә алып барасыз. Һәм миңа калса, чыннан да менә мондый чараларда инде безнең милли рухыбыз саклана торгандыр. Әгәр дә ул теманы кузгатканбыз икән әйтеп үтим, менә халык ияләнде бер төрле шаблон бәйрәмнәргә. Мин аерым бер җирдә кыстырам музыка уен коралын һәм кунаклардан сорыйм. Кунаклар, минем бар менә күрдегез уен кораллары яңгырады, шул ук берничә уен коралы. Таныштырып үтимме дим. Кунаклар әйтәләр, әйдә. Миңа яшьләрдә кайвакыт әйтә, программадан читкә тайпылыш. Мин үзем дә әйтәм, без бит инде бәйрәм күңел ачу белән генә түгел, мәдәни агарту сүзен мин кулланам, сездән колакка кирип калган бит инде. Мәйтәм, әйдәгез мәдәни агарту процессын үткәреп алабыз. Бу нинди уен коралы? Халык үзе булыша. Кемдер урысча исемен әйтә, кемдер башка телдәгесен, кемдер татарчасын әйтә. Халык үзеннән үзе сизмәстән кирип китеп, һәм безнең теге шушы блокның ябылышы баян белән тартып җибәрәсең. Кеше яшь кемдер өлкән буыннар яшь чакларын искә төшерә, яшьләр өлкәннәрне карап күңелләргә рәхәт булып китә. Без бит үскәндә үзебез күреп үстек. Бәйрәмнәрдә теге өстәл артында утырмасак та әтәеннәрне карап, теге нәрсә җырлыйлар микән дип хәтерлисеңдер. Күңелгә сеңдереп утыра иде. Шуңа әйтәсем килә. Дәвамлы булырга тиеш инде ул шулай. Менә Илмир 21-нче гасыр балалары беркем өчен дә сер түгел, күбрәк бит инде телефоннар белән мавыга. Менә әлеге яшь буынга уен коралларына карата мәхәббәтне ничек уятып була икән? Монда симбиоз дигән сүз бар. Берләштерергә кирәк. Мәсәлән, яшьләрчә алымнарны, мәсәлән, миндә ул әлеге мизгелгә кадәр бик авыррак барлыкка килә, мин дөресен әйтергә кирәк. Бар шундый YouTube'та күрдем, бер яшь егет битбокс белән, авыз белән ритмнар чыгаруны баян белән кушкан. Үзем дә йотлап карап киттем. Шуңа карап, малайда әзрәк кенә баянны, монда электергә була икән дип. Ягъни мәсәлән, анары Казанда яшәүче бер малай бар, ул хәтерләсәгез, кубызда уйнап, ничектер бик матур кизләү дип атала горловой пени белән берләштереп, менә шундый алымнар белән бирсәң, яшьләр кирип китә, аннар инде нигезе булгач, профессиональ юнәлешкә кертү авыр түгел. Шулай итеп кызыксыналар. Мин үзем мәсәлән, безнең заманда интернетлар юк иде, булганында да карыйдыр. Анда мәсәлән, чит илдәге балалар 3-4 яшьлек ничек гитара ансамбльләре уйный. Бездә дә баралар, бездә аны ничектер күрсәтмиләр. Менә шундый тапшырулар миңа калса кирәк. Аларда күрсәтергә кирәк. Аннан соң бүгенге көндә республикабызның төрле районнарында яңа төрле фестивальләр дә барлыкка килә башлады бит инде. Әйтик, мәсәлән, гармоннар белән бәйле фестивальләр. Менә алар хакында сөйләшеп үтсәк, аларның эшләрен ничек бәялисез?
Нәтижеләре бармы? Хәзерге көндә шуның кадәр устардык, һәрбер район, һәрбер авыл үзенә күрә халыкара фестивальләр үткәрә башлады. Баксаң, шул ук бер фестивальдә катнашканнар, күпмедер керем акчасы түләп, кертем акчасы үзара тегеннән монда йөреп, дипломнар җыеп бирәләр. Бу инде райондан бер куелган план иде. Беләсез, халыкара фестивальдә катнашырга тиеш, ләкин аның нәтиҗәсе bir никадәр генә бар. Зур дәрәҗәдә дип әйтмәс идем, чөнки әлеге фестивальләргә чакырырга кирәк остазларны. Мин менә әйтсәң ярый инде, Апас районы турында әйтәм инде. Әйе, сездә анда булган иде. Әйе, менә анда мәдәният бүлеге шуның кадәр кызыгай бер эшләгән, бик ошады. Менә бу фикерен эләктергә кирәк. Ни өчен шулай? Ул элек гармоннарда уйнаган, хәзерге көндә профессия буенча кемдер төзүче, кемдер тракторчы, бөтенесен яңадан чыгарып, ничә диде 46 яхшы гармонда уйный торган гармончыларны, баянчыларны берләштергән. Бу исә уларны фестиваль гармонга багышлаган. Уларны башка уен коралларына багышласаң, башкаларын да җыйды. Әйтәсем килгән сүзем шул, менә анда жюрида да бик көчле профессионал музыкантлар, алар үзләренең фикерләрен җиткерәләр. Мин беләм, Ринат Вәлиев Татарстанның атказан артисты, ул жюрида миңа ошады. Аерым бер гармончыга килеп, абый менә булай әйтсәгез, сезгә уланы тәнкыйтьләп әйтми, уланы абый менә булай әйтсәгез, бик яхшы булачак дип киләсе елга үсешкә, бу ел карыйсың, нәтиҗәләр бермә-бер артты. Менә ул фестивальләрне ешраклыгында түгел хикмәт, аны ничек оештыруда тора, менә сыйфатында. Әйе. Шуңа күрә мин теге башка конкурсларда булган бар, курайчылар конкурслары. Бу файдалы нәрсә белән? Аларны эзләп табырга. Бәләкәй олы абысы катнаша, бәләкәй энекәше карап тора да, мин дә уйныйсы килә дип, мәсәлән, ияреп бару. Теге дәвамлы була ул менә шулай. Шул яктан гына файдалы. Мин профессионал яктан кызганычка каршы әлеге фестивальләрнең нәтиҗәсен бик уңай дип тәсвирләй алмыйм. Илмир, әйдәгез инде хәзер уен коралларыгыз белән дә танышып үттек әле. Безнең инде әлбәттә моңлы көйләребезне дә ишетеп үтәсез килә. Рәхәтләнәм. Әйдәгез кубыздан башлыйк бәлки. Кубыздан. Кубыз турында сүз чыккан иде. Әйе, бик рәхәтләнәм. Кәләп калмасын. Әфәрин, бик үзенчәлекле уен коралы. Бу соңгысы атларның тавышлары чыкты. Кубызда көйнәп буламы дигәннән, көйдә уйнап була. Ләкин көйләрне без бит яланган үзебезчә гармонда, башка уен кор баянда ишетергә, шуңа. Кубыз. Менә шуннан да ничек уйлыйсыз, безгә бәлки башка уен коралларында кертеп җибәрергә кирәктер. Тагын нинди уен коралларын, әйтик, мәсәлән, җырларда куллану бик урынлы булыр иде. Монсы минем бик яраткан тема калдык, беләсезме? Без бит яланган гел баян татар җырларында баян булырга тиеш. Юк, мин килешә алмыйм, кайвакыт тыңлыйсың. Шул ук пианино булсын, мәсәлән, шул кадәр матур яңгырашта безнең татар көйләре, шул ук яхиннарны алсаң, Сәйдәшевләр, андагы диапазон, андагы көч, андагы энергия, шуңа баян һәм курай белән генә тукталырга ярамый, эксперимент сәнгать өлкәсендә булырга тиеш. Шул ук аранжировкага кагылышлы эксперименталь җырлар да булырга тиеш, яңа алымнарда теге кайвакыт сүгәбез татарча белән русча җырларны берләштереп, малай акбарыста чыкты бит инде. Алар булырга тиеш, алар җәмгыятькә файдалы гына, чөнки башка милләтләр, мәсәлән, синең тәфтиләүне аңламасалар да, башка җырны эләктереп үзләренә, менә бит татар халкы бар икән, кемнәр соң алар, ничектер барып безнең сәнгатькә керәләр, төрле юнәлеш булырга тиеш. Мин экспериментны һәрвакыт хуплыйм. Нинди уен коралларын кертергә теләр идегез? Алай кертергә кирәк дигәндә бөтенесен. Менә без игътибар иттек бер аранжировка. Туры китереп инде. Әйе, стильгә туры килергә тиеш. Кертеп җибәрдек. Менә шанасымны гап-гади кашыклардан миңа калса күрсәтергә кирәк. Аны сөйләп кенә алмый. Бәлки телевизор караучылар кинедә аңларлар.
Bu туйжыры юлмасы. Әйтмәсең дә була дигән. Әйе, туйжыр дип атала. Бәлки безгә шалтыратып әйткән булырлар. Бер бүләк уйнаткан булыр идек. Булай әйтәсем килә, менә шундый кашыктан башланды бер күрәсе авазларын уйнатып була. Моны яңаша сулышка кертергә була. Шулай курайны да әйтәләр сәнгатьтә киңләр юк, ишекләр юк, киң анда дәрья рәхәтләнеп иҗат итәргә кирәк, иҗат итәргә. Менә биредә мин шулай ук курайларны күрәм. Һәм алар бер-берсенә охшамаганнар. Алар белән дә танышып битек әле. Моны телевизор караучылар күрәдер дип уйлыйм. Башлык шуннан менә тоткансыз икән. Берсе аның агач, берсе аның тимер. Тимерне мин яздырырга яратам. Язмада ул бик яңгырый. Теге шыңлап тора торган тизрәк көйләрдә. Агачның специфика агач булганга күрә, ул ничектер тыныграк гына яңгырый. Һәм ул безне теге борынгы дәрьяларга алып китә. Әйдәгез, рөхсәт итсәгез. Алганбыз икән теге уен коралы уйнарга тиеш, китап укылырга тиеш дигән кебек. Мөкаддәс моңласасым түгелме? Аны ничек әйтсәң дә, бу көйләү дип атала. Аның түгел ноталарда юк дөресен әйткәндә. Мин әлегә көйне Сырнай ансамбле җитәкчесе Ренат Гыйләчевтән эләктереп алдым. Ул ансамбльдә миңа насыйп булды 8 ел хезмәт куярга. Менә шул ансамбль теге уен коралларын киңлеген менә шунда мин арттырдым инде. Илмир, менә шушы урында тагын бер сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Безнең хәбәрчебез шушы көннәрдә Рафаэль Гайзетдинов та кунакта булып кайтты. Билгеле булганча, инде ул безнең курайчы, курай остасы. Сюжетны бергәләп карап битик әле. Игътибар экранга. Курайчы Рафаэль абый Гайзетдиновның өендә һәркем музыкант. Бу гаҗәп тә түгел. Бабалары курай остасы булганда, Әмир белән Таһир да моңланмый ничек төссен. Алдагы тапшыруларыбызның берсендә Рафаэль әфәнде бездә кунак булган иде инде. Бу ел исә ул безне үзенә чакырды. Рафаэль абый, курай ясау нидән башлана? Курай ясау ул зур теләктән башлана. Аңа бик күп төрле һөнәр сорый ул курай. Төрле станоклар сорый. Һәм ул станокларда эшли белүеңне сорый. Бар Татарстанга гына түгел, дөнья буйлап сибелеп яшәүче татарлар арасына тарала биредәге курайлар. Рафаэль агаларның төрлеләрен ясый. Балалар өчен дигәннәре дә, агачтан ясалганнары, төрле зурлыктагылары да бар. Курай ясый башлаганчы, менә шундый тигез кисәкләргә трубкаларны кисеп чыгабыз. Алар бөтенесе дә бу эре мажор курайына киселгән курайлар, төрле курайлар ясыйм. 19 төрле курай ясыйм мин. Монсы инде менә теге балалар менә уйнатырган курай. Курайга ничә деталь кирәк, барысында үзе әзерли уста. Биредәге станоклар да шул кадәр күп ки, тиз генә эшенә чыгам димә. Монстук бу инде акрилдан эшләнгән. Ул хәзер бөтен ашамлык заводлары да акрилдан уже, тарелкалар, нәрсәләр, балачага уенчыклары да акрилдан ясалганнар. И мин инде шуннан ясарга нәрсәтеге уйладым инде. Остаханәдә үзенә күрә бер җылы милли мөхит хөкем сөрә. Гүя бар нәрсә милли байлыгыбызны саклагыз дип кисәтә сыман.
Чыннан да искиткеч талант иясе шулай бит. Рафаэль абилар бит алар курай буенча рекорд куйган кешеләр. Чыгарып, курайчыларны җыеп, бик афарин. Аннар мин беләсезме нәрсәгә игътибар иттем? Менә балалар курайда уйнаганда, менә тамашачылар күрмәгәндер. Дөрес уйныйлар, кул тотышы. Минем беркемнең дә игътибар иткәне юк. Менә син аны кадр артында гына айттың. Минем кулның төзелеше дөрес түгел. Ягъни мәсәлән, мин профессиональ юнәлешкә ни өчен аңлатам? Чөнки флейтада уйнаганда уйнисаң аны бер якка гына, ә минем бармаклар дөрес булмаганга күрә, мин киләчәктә профессиональ флейта белән шөгыльләнә алмыйм. Кулны миңа өйрәтергә кирәк. Шуңа күрә нинди генә уен коралы булсын, ул курай гына дип алсаң да, курайдан да укытучылар, остазлар белән башкарырга кирәк. Шулай да монда яңгырашында үзгәрешләр юктыр? Юк, яңгырашта мин үземә киресенчә уңайлырак кына сизәм, җайлырак кына. Бу беләсезме, бездә уйнаганда ишетелми, ләкин блок флейтада тагын өстәмә тагын бер нота бар, шуңа шуның белән генә бәйле. Һәм монда сезнең иң яраткан уен коралларыгызның берсе Сырнай да бар. Әйдәгез аның да тавышын тыңлап битик, мөмкин булса. Сырнай беләсезме? Сырнай дигән ансамбль турында әйттем бит. Әлеге уен коралын Ренат абый 79 елда коллектив буларак оештырып, Сырнайның исемен, данын безнең татар мөхитендә яңгыраткан шул коллектив. Шуңа күрә тавышы көчлерәк булса, Алланы гафу үтенәм. Искиткеч. Моны кайвакыт көтүче бер кыз диләр, урысча рожок, жалейка да дип әйтәләр. Миңа Сырнай дигән исемнән дә якынрагы юк. Күңелгә. Бу уен коралы шулай төзелеше буенча курай. Шашлар. Ләкин монда инде үпкәне әйбәтләп, бу уен коралын әйтәләр бит инде. Кем уен коралларында уйный, бигрәк тә менә турбаларда, ниләрдә, оркестрлар, саксофоннарда, аларның үпкәсе гел эштә тора, алар ширләми диләр. Бу шулай, ширләмибез. Сезгә дә ширләмәскә насыйп булсын. Һәм монда мин тагын бер үзенчәлекле уен коралын күрәм. Анысы белән дә танышып бетсәк. Үзенчәлекле дип әйтәм, сәер, бигрәк тә сәер уен коралы. Беренче карашка аңлашылмаска да мөмкин. Ә син үзең нәрсә дип уйлыйсың? Әйтә алмыйм. Ничек уйныйлар? Теге бер абый әйтте, моны тишеге булгач аңа өрергә кирәк инде ди. Бу дөресен әйтергә, борын сыбызгысы дип атала. Ягъни борында компрессия белән уйналыла торган уен коралы. Шулай ук кушылып җырлагыз. Кемдер безнең студиягә килеп җитә алмый. Казанның кадерле кичләре. Нәкъ шулай, калсын истә һәрберебезнең шушы Казанның кадерле кичләре. Һәм безнең тагын 2 уен коралы калды. Ул 2 уен коралы аерым-аерым түгел, дуслар. Хәзер сезгә мин Гөлсәгә әйтмәдем. Берсен син аласың. Талән аласыңмы? Берсен мин алам. Һәм өр-яңа сезнең каршыгызда туган ансамбльне тәкъдим итәсем килә. Мәдәни агарту исемендәге. Рәхим итеп тыңлагыз. Искиткеч булды бу. Не кызганыч Илмир, шушындый күңелле нотада инде тапшырубыз ахырына да якынлашып килә. Без сезгә шундый матур, моңлы әңгәмә өчен ихлас рәхмәтебезне белдерәбез. Киләчәктә дә шундый шат күңелле булып калыгыз. Һәм әлбәттә инде иҗади уңышлар телибез. Рәхмәт, сезнең белән дә, телевизор караучылар белән дә шушы студияларда тагын очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт чакыруыгызга, исәнлек телим һәммәгезгә дә. Әйе, киләчәктә Алла бирсә, тагын башка уен коралларыгыз белән дә танышырга насыйп булсын. Әле күп көтеп калабыз. Рәхмәт чакыругыз. Бик зур рәхмәт. Саубуллашабыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлсә Сыңгатуллина сезнең белән саубуллашам. Очрашуларга кадәр.